Динов Ислам, Сулаш авылыннан. Һәм дә инде беренче урында безнең Хайруллин Ильяс, Балтач бистәсе. Кисәтү. Яшел сөрәкәче кисәтү яткан өчен. Кызлар арасында 55 килограммга кадәр үлчәмдә кул көрәше ярышында дүртенче урынны яулаган Гайнетдинова Энҗе Субаш авылыннан сезне пьедестал янына чакырабыз. Һәм дә инде өченче урынны яулады Мубаракзянова Лилия Карил авылыннан. Икенче урында безнең Валиева Айгөл Салавыч авылы. Беренче урында Даминова Илсинә Нөнәгә. Концертыбызны Инде дәвам безнең итә мәйдан җырчы ортасында көрәш кызыбыз Айсылу Асадуллина. Яшел көрәшчегә кисәтү бирелә. Исә бергә бер кисәтүләр белән. Вакыт бәйлегез. Шулай ук мәйданыбызның уң ягында хатын-кызлар арасында таяклар ярышлар бара. Һәм беренче мизгелдә хөрмәтле дуслар, билгеле булачак безнең беренче, икенче һәм өченче урыннар. Шулай ук кул көрәш ярышында безнең 65 килограммга кадәр үлчәмдә хатын-кызлар арасында дүртенче урынны яулады Ахунова Зилә, Балтач бистәсе. Өченче урында безнең Шарипова Раилә, Каргалы. Икенче урында безнең Даминова Илсинә, Нөнәгә. Һәм дә инде беренче урынны яулады Хакимова Гөлназ, Балтач бистәсе. Вакыт, егетләр.